Эфирда Сабат укыннары телевидениесі. Бүгін 29 март, жұмға, қазір бізді отна информацион программасы вақытын. Студияда мен Райля Галявина эшлейм. Хайырлы кеш, исәнмесез. Иңелік, мөһим темаларға біздің анонс. Хөнәр сойлауның әһәмиятен балаға бақшаға йөргәндә үк төшендерергә кирәк. Сабада бала хөнәр проекты старт алды. Жырлап, биеп, сәхнәдән хезмәт итүче мәдәният хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Нургали Миннеханов истәлегенә Бөтен Россия өстәл теннисы мемориалында Саба спортчылары авыл районнары командалары арасында җиңү яулады. Ә хәзер барсы турында да тулырак. Хөнәр сойлауның әһәмиятен балага бакчага йөргәндә үк төшенергә кирәк. 27 март көнне Саба бала Хөнәрләр шәһәре муниципаль программа буенча һөнәри юнәлеш бирү проекты үз эшен башлап җибәрде. Аның беренче катнашучылары Байлар Сабасындагы Каңгырау балалар бакчасына йөрүче сабыйлар булды. Саба бала Хөнәрләр шәһәре проектын гамәлгә ашыруга мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренә йөрүче балалар район мәктәп укучылары җәлеп ителәчәк. Программа дигезендә районның предприятие оешмалары базаларында билгеләнгән аерым бүлмәләрендә 5-12 яшьлек балалар белән профориентацион эшчәнлек тормышка ашырылачак. Һәр балага үзен төрле һөнәри өлкәдә сынап карау мөмкинлеге тудырылачак. Каңгырау балалар бакчасына йөрүчеләрне иң элек балалар иҗат үзәгендә каршы алып, аларга паспортлар тапшырылды. Аннары балаларны Саба үзәгендәге Акбарс банкта каршы алдылар. Монда алар өчен махсус бүлмә җиһазландырылган, махсус киемнәр әзерләнгән иде. Акбарс банкының Саба офисы управляющий Исхак Алиев без бу проектка ныклап әзерләндек ди. Районда Китспейс программасы оеша дигәннән соң, моңа Рәис Нургали Миннехановның карары чыккачында, без моңа бик риза булып, үзебез сөенеп каршы алдык. Һәм менә шушы бүлмәне без балаларга дөресләп әзерләп куйдык. Менә хәзер безгә менә беренче балалар килде дөрестән дә. Без буларга инде безгә килгәч, аларны менә бу программа дип әйтим инде, алара киттемез генә. Бу программа мин уйлыйм инде балаларга үзләре акча эшләү юлын табарга Саба һөнәр программасы буенча бик зур алга китеш дип саныйм. Бу программа бик балаларга булышыр. Алар инде үз мустақил акча эшләргә өйрәнерләр дип уйлыйм. Менә безгә килгәч, без аларга бүген моннан 4 барыс биреп җибәрәбез. Алар моның белән дальше бүтән оешмаларга барып, бүтән участокларга барып, кайсы анда өйрәнгән өчен тапшырачаклар инде. Бик үзләрендә күп мисләр калачак. Яндары дальше программа буенча эш барачак инде. Бу акчаны балаларга иң беренче безнең монда специалист Вагизова Гөлүсә, ул сөйләячәк балалар акчаның каян килеп чыкканын, иң башта бартер усулы белән, и ахырдан тимерләр акчалар, и менә хәзерге көндә инде акча бездә иребитине кулланышта. И менә без балаларга бирәсе барысларны, бу опытларны Казанда махсус жасатып кайттык. Аның бер ягында безнең Акбарысның логотипы куелган, икенче якта Саба бала һөнәр дип язылган. Балаларга бик яшел төстә, матур татар символикасы белән бик матур эшләнгән опытлар акчалар дип әйтәс килә. Акбарс банк хезмәткәре Гөлүсә Вагызова балаларга акча, аны куллану турында беренчел мәгълүматларны җиткерде. Һәр балага 4 барс акча бирелде. Аннары балалар чын-чынлап эшкә керештеләр, түләү, саклауга акча салдылар, инкассация хезмәте белән таныштылар. Гөлүсә апалары һәм балалар иҗат үзәге хезмәткәрләренә дә нык кына тырышырга туры килде. Саба бала Хөнәрләр шәһәре проекты кураторы Альбина Гүзәлова бу зур проект, анда катнашу өчен оешма предприятиеләрдә алдан ук олы әзерлек эшләре барды диде. Беренче кергәндә инде һөнәр өйрәнергә кергәндә безнең балалар әйтергә кирәк 1 барс түләп керәчәкләр. Бу инде һөнәрне белем алырга омтылыш дип атыйбыз инде. Белем алырга омтылышка дип акча түләп керәләр. 1 барс. 4 барсның берсен түләп керәләр. Үзләренең кесәләрендә кала тагын 3 барс. Һөнәрне алып чыккачтан инде, өйрәнеп чыккачтан аларга кире 1 барсны кайтаралар. Һәм премия рәвешендә актив булган балаларга инде безнең тагын бершәр барс биреләчәк. Шушы барсларны алар җыячаклар. Һәм инде иң соңында проект ахырында дип әйтергә кирәк, шушы барсларга алар Сабан туйга барып уеннарда катнаша алачаклар. 42 учреждение сайлап алынды. Һәрберсендә бүлмәләр булдырылды. Балалар килеп һөнәрләр өйрәнәчәкләр. Шуңа күрә бу безнең берничә елга сузыла торган проект дип әйтергә кирәк.
Акбарс банкта булгандан соң балаларның бер өлеше Саба ветеринария берләшмәсенә, икенче төркеме Саба дулкыннары телерадиокомпаниясына һөнәргә өйрәнергә килде. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясында иң элек презентация ярдәмендә телевидение төшенчәсенә балалар белән бергә аңлатма бирдек. Аннары алып баручыларны сайлап, яз темасына кечкенә генә тапшыру эшләп карадык. Камера, микрофоннарны куллану да балалар күңеленә хуш килде. Иң актив балаларга премия бирелде. Саба бала һөнәр проекты Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе җитәкчесе Әлфия Мөбәрәкова әйтүенчә, гомерле булырга һәм иң мөһиме нәтиҗәсен бирергә тиеш. Менә безнең бүген Саба дулкыннары телерадиокомпаниясына балалар килеп керүгә үк, аларның йөзләрендә нур уйный, күзләрендә шаткы уйный. Менә алар шушында эшләүче абый апаларын күреп, шушы һөнәргә мәхәббәтне менә бүгеннән ала башларга тиешләр дип уйлыйм мин үзем. Киләчәктә безнең Саба районында менә шушлай балаларны һөнәрле итәргә өйрәтү бу бик тә кирәкле гамәл, кирәкле эш дип саныйм. Бүген килгән балаларны күрәсезме, нинди зирәкләр алар. Кичкенә мәктәп дә кірмәгән балаларга телевидение ни өчен кирәк ул дигән сорауны бирдек без аларга. Алар телевидениенең һава торышы карарга кирәк, кинолар карарга кирәк. Аннан соң безнең әбиләр анда фильмнар карыйлар дип шундый матур итеп елмаеп җаваплар бирәләр. Минем исем акылым китеп торды. Берәр абзац без аларга шигырь бирдек. Күрәсезме, алар ничек тиз аны отып алалар. Мондый мөмкинлек аларга тагын кайда тудырылган. Аннан соң менә безнең абый апаларын күрделәр, ничек итеп радиодан сөйләгәннәр, ничек итеп телевидение шулар эшләгәннәрен карадылар. Һәм аларга киткән вакытта мин сорау бирәм, бездә сезгә кызык булдымы, күңелле булдымы? Без тагын килсәк ярыймы диләр. Ис китмәле балалар. Әлбәттә район буйлап оешма учреждение предприятиеләрдә эшләүче абый апаларының эшләрен карап, биредәге эшләрнең һәрберсе белән кызыксыналар икән. Балалар инде киләчәктә нинди һөнәр сайлыйбыз дип йөрмәсләр мөгаен. Алар инде менә мәктәпкә кергәндә һәм шулай ук мәктәптә укыганда да нинди дә булса һөнәр буенча үзләренә бер юл алырлар дип өметләнәм мин. Һәм менә башлап йөрүче балалар иҗат үзәгендә эшләүчеләргә зур рәхмәт. Алар тырышалар, йөриләр. Һәрберсе менә кичкенә генә әйбергә дә алар зур игътибарлылык күрсәтәләр. Мин инде аларга эшләрендә зур уңышлар телим. Кыңгырау балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр күңеленә дә шара хуш килде. Бик ошады, балалар да бик ошатып кайттылар моннан. Бик күңелле, бик ошады. Саба бала һөнәрләр шәһәре проекты 2019-2024 елларга исәпләнгән. Димәк, әлегә проектның барышын күзәтергә мөмкин, нәтиҗәләр алга таба ясалачак. Бәйрәм ясап ял иттереп күңелне күтәрәләр, башкалар ял иткәндә дә алар хезмәт итәләр. Сүзебез мәдәният хезмәткәрләре турында. Районыбызның бу тармагында хезмәт итүчеләр бу атнада һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Саба мәдәният йортында узган чарадан Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Бу атнада мәдәният хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Бу юлы алар Шәүкәт Биктимиров исемендәге мәдәният йортына ял итәргә, кунак булырга, бүләк алырга, концерт карарга килделәр. Мәдәният хезмәткәренең эше үзе кызыклы, үзе авыр, үзе эзләндерә торган шушындый бәйрәм инде ул. Әйтергә кирәк, мәдәният хезмәткәрләренең аны халык та әйтә, көндә бәйрәм, көндә той. Әмма дә ләкин нәрсә генә булса да, эш булып кала, эзләнергә кирәк, яңа идеялар тупларга кирәк, аларны тормышка ашырга кирәк. Ә моның өчен бары тик бердәм булырга кирәк. Мин инде үзем сөенәм, шатланам менә шушындый коллектив белән эшләвемә, чөнки булмасын ул китапханә хезмәткәре, булмасын ул клуб хезмәткәре, музыка мәктәбе хезмәткәре, музей хезмәткәре, без барыбыз да бердәм һәм зур идеяларны, башка килгән хыялларны без реализовать итәбез, әлбәттә бары тик коллектив белән генә. Мин үземнең коллективыма үз чиратымда сәламәтлек телим, гаиләләрендә тынычлык телим, аларның гаиләләренең бер-берләрен аңлап яшәүләрен телим. Чөнки эштә эш белән эштән кайткач гаилә көтеп тора. Бары тик гаилә әгъзалары гына сине поддержать итеп торганда бергә максатка ирешеп булачак. Ул арада булмады, сәхнәдә бәйрәм башланып китте. Күңелләрне хискә төреп баянда Искәндәр Вәлиев уйный. Мәдәният хезмәткәрләре үтәнешкә күңелле, хисчән, уйчан халык бит.
Алар белән бүтән төрле чараларны үз югарылыгында үткәрергә була. Әнә шуңа күрә дә бәйрәм көнендә рәхмәтләрнең дә зурысын әйтәсе килә аларга. Һәр елны мәдәният өлкәсенә күпмедер хайран гына эшләр, зур гына эшләр эшлибез. Бу инде сезнең эш урыннарыгызны яхшырту йөзеннән күпмедер ремонтлар, яңа биналар булдырабыз. Аппаратуралар алабыз, сезгә эшегезне җиңеләтер йөзеннән. Миңа килсә, бөтен нәрсәбезнең шушы булар үзләре җиһазны алып торулары, моны сез самый кадерле кешеләребез шушы безгә матур спектакльләр куеп, сөендерәсез, җылатасыз, елмайтасыз, алкышлар белән каршылыйбыз сезне. Бөтен хезмәтләрегез өчен рәхмәтләремне белдерәсем килә. Тәбрикләү сүзләреннән соң Расих Рахимҗанович мәдәният хезмәткәрләренә Татарстан Республикасы Министрлыгы һәм Соба муниципаль районы башлыгының мактау кәгазьләрен һәм акчалата премияларын тапшырды. Шикшау мәдәният йорты мөдире Хисмат Беләйсән Азат. Соңыннан районыбызның мәдәният хезмәткәрләре нәфис сүз остасы Алмаз Мирзаяновның иҗат төркеме катнашындагы зур концертны карап кинәнде. Юлбат авылында туып үскән Рафинат Саляхов республика күләмендә танылган шәхес. Композитор, музыкант, педагог буларак ул үзе илгә көнгә сәнгатькә хезмәт итүче яшьләр тәрбияли. Талантларны җирлекләр буенча йөреп тә эзли. Шушы көннәрдә ул авылдашлары белән бик күңелле очрашу оештырды. Авылдашлар, якын райондашлар, якыннар алдында чыгыш ясау бик авыр нәрсә ул. Очрашуда безнең менә шундый фикер туды. Илдар Афәнде Сафин инде менә безнең монда достыбыз, укытучы кеше, ул бик мәртәбәле. Хәтта инде сөйләшү киткәч, сөйләшү шундый урынга барып җитте. Менә яшьләрдән Илнур Илдарович, мәктәп яңа менә килеп эшли башлаган мәктәп директоры. Инде балалар белән, мәктәп балалары белән һәм авылдашлар белән тагын бер очрашу кирәктер дигән нәтиҗәгә килдек без. Очрашуга шагыйрә Илзирә Валиуллинаның да килүе халыкара шигърият көнендә бик тә урынлы булды. Илзирә ханым шигырьләрен яттан сөйләгән укучыларга үз китапларын бүләк итте. Хәерле көн, кадерле Саба халкы, хәерле көн, хөрмәтле татар халкым, газиз милләтем, мөселман кардәшләрем, исәннәрмесез? Менә чыгышымны бер акыл иясенең әйткән сүзләре белән башлыйсым килә. Кешене кеше белән, халыкны халык белән якынайту өчен товар алмашу, уртак эшләр, ниндидер сәяси гамәлләр кылу гына җитми. Инде уйлар, хисләр бердәмлеге, максат, хыяллар уртаклыгы да кирәк. Инде моның өчен әдәбият, сәнгатькә кагылышлы чаралар уздыру зарур. Менә бүгенге очрашуда нәкъ шуның бер ачык мисалы, дәлиле дияр идем. Рафинат абыйның шушы изге эшендә мин аңа уңышлар телим һәм аның белән менә танышуыма бик шатмын. Ул миңа абый буларак һәм фикердәш буларак бик якын шәхес. Хөрмәтем зур аңа, рәхмәт бик зур. Туган якка кайтканда белгән юлым читкә түгел, илтә туган ягыма. Туры килдем ак карларның җемелдәгән чагына.
Yollarıma yoldaş buldu, kıyaş yaktırkan nurlar. Bu benim nişençi kat ütken, özüme tanış yollar. Avullar kola, salalar, yol boylatıp, uzatıp, yolçularının көңілләрін biz var deyip yuatıp, biz var. Biz avullar isen, çıkmagan var canımız, bizning eli yaşar üçün hakkımız var çağımız. Şeşu kütken basularına irkeli көңіл күзі. Bu tuğan yakka iltüşe yollarımның nәк өзі, мұңларымның nәк өзі. Dokunanan icad kişisi sahneye çıkkaç, tamaşaçılar aldığında bizimle kardeşler, milletteşler adına çıkkaç ilgili dokunanasın. Çünkü Tuğan dilde söyleşik hazır, biz bilesiz, 2 saat fakultatifka kaldırdılar. Şuna göre bizge niçik de olsa tırışıp söylerge kiragildi bizimizin ana tilimizni, ani tilimizni motor ettirip, çünkü bizimizin tilimiz var mıydı? Onsa kirişilişi bulsun. Meskevde Halkara Münasebetler İnstitutu'nda okuyan vakitte İlhan abiler konsert Lujniki stadionunda vargan vakitte tenis vakitinde kildim. Şuay tanışıp gittik. Bu vakitte indi bizim kaysi birlerin bağınçıları biledireyim. Şundan birli biz ilimten üzmedik. Bunlar isen çiftlilerden işler koyutkandan sen 90. yılını Tataristan'da Tatar Devletinin Divetimin Respublikası'nın Ministrler Kabinetinde dışkı işler birlik açtılar. Beni şunda geçirdiler. Şunda işi başladım. Afgan'da işlegen vakitte kara çeşitli cigit idim. Benim enimin etinin apası sarıdır. Enim nindi buyav bilen buyusun bu çeşitlerini bana da eyteldi. Apam eytem benim buyav sekret buyav eytip durmamasın eytem. Mısı jikli beytem işi başlagan çeşitlerini de karttılar. Bu vakitte bilesiz Sayitlar Sayın Cimri Mataşalar elinde biz birleşip Rafinat Yaseviç bilen miçiliklarda yirdik, içtimai güzeklerde bulduk. Şahitleri bizim anım arkalı meninde yakınarak İlham abi bile tanıştım, bir şartmın. Ondan sonra biz tağında dostlaşıp gittik. Anın bütün tuğanlarım bilen aralaşabız hazırda. Bu bizim tuğan yaklarda benim etiyenilerin tuğanlarını şahitleri men de Zırlar yaza başladım. Şuna göre işek yanında girsek kişi işek bola degen bir galim. At yanında, aygır yanında, çavuş atı yanında olsa çavuş atı bulaşının gibi minde yolbatta üstten Rafinat Yasevi yolu bilen birge bulgaç minde zırlar yaza başladım. Şuna göre etiyenisinin ruhları cennetlerde olsun. Kimler gitken şatlanıp yaşayayım. Az olsa da indi nişki betire kirek bina şundi festivaller uyuşturabız digeç, şulay şamil. Sina da kitaplar çıkara kirek, bulgan narsani jeyip yatırga yaramay. Hem minarga bulaydim, 1000 yıllık yaşagan Gömer Grek galimi felsefesi yatırgan bulgan 50 yaşına kadar ciyarga kirek degen. Bu vakitte az yaşaganlardır indi. 50'den sen bulgan narselerini tarap indi degen. Allah'a şükür hazır indi. Biz 1000 yıldan vakit kübütken, şuna göre alimin gel toplap baram. Ama lakin Rafinat etkileş karşı kelip olmaz. Nerse de olsa kitaplar da disklarda çıkara kirektir. Şundan da adam balası yazmışına beddiga kılırga tiyiştiğir İsan sağ tuğan bulsa. Rahmet etirge tiyiş birincisi ata-anasına, şayet İsan sağ tapkanı için dua kılırga Allah Teala'ga hem de işlerge tiyiş. İzlegen kişi taba. Avul kayın isken bişigim degen jarını takdim edesin şigirleri. Kadiyene üzün, sırlıdır ay yüzün. Avul kayım iskenin şegin. Avullar külcirde, küngeli de sürgünler. Dünyaga yol açkan işegin. Güngelimde cırın, yüreğimde malım. Avul kayım seni soğunam. Çişme sularının canga devat tabam. Seni ağına koytup soğunam. Якташлар очрашуы җыр моң белән үрелеп күңелле дәвам итте. Юлбат авылыннан чыккан моңлы тавышлы җырчы Айсаф Хаҗиев үзе
Авылдашлар алдында чыгыш ясаганда имтихандагы кебек аяклар калтырый дисә дә, аның чыгышы күпләрне әсир итте. Жылы яқан түркімін әрі білән келберге базылар ките әбіз яқын дуслар сағынышып келедік көрішерге базылар шағаларда сызылып Bazılar kebek öte, dizilip öte Unutulmasılık, yeşillik mumları Dünyada яшәргә һәм башкалар рәтендә гомер сөрергә теләгән милләт үзенең үткән көннәрен белсен һәм үз тарихы белән дус булсын дип әйткән бөек мәгърифәтчебез Ризаетдин Фәхретдин. Очрашуның тарихи яктан да мөһимлегенә галим Ринат Нуруллин басым ясады. Менә бу Кукмара районы, Саба районы, Теләшә районы, Арша районына кагылышлы мәгълүматлар белән кызыксынганым һәм бик кызык бер династияга тап булдым. Бу Яхиннар династиясы. Яхиннар династиясы ул бик күп кенә танылган шәхесләрне биргән династия һәм аның тамыры башлана Кукмара районының Байлангар авылынан. Байлангар авылы ул чынбарлыкта Бай Тәвәккәл дигән бай мирзаның үз балаларына төзелгән авыл булып чыкты. Бай угланнар дип йөрткәннәр ул авылны башта. Аннары соңрак инде менә халык телендә үзгәрә Байлангарга әверелгән. Һәм менә шушы Бай Тәвәккәл мирзаның баласының исеме була Жан килде. Аның Жан килденең баласы Хан килде. Аннары аның баласы Касим, аның баласы Мөрсәлим, аның баласы Яхья. Менә шушындай бер ел бер тезә алабыз. Яхьяның 7 улы һәм 2 кызы була. Һәм Яхья үзе дин юлына баса һәм үзенең балаларында шушы дини мирасны калдыра. Һәр бер баласы аның инде хәзрәт була. Шушы хәзрәтләр укымышлы халык бит инде. Аларның менә бу тукымнары нәсел чылбыры буенча инде шушы дини юлны тоталар, укымышлы булалар, мөгаллимлек итәләр, шагыйрьләр булалар. Һәм инде совет чорына карата чыга башлагач, анда алар иҗатчылар булып китәләр. Шулар арасында инде безнең өчен таныш булган күп кенә шәхесләрне атап китмичә дә булмый. Мәсәлән, безнең композитор Рөстәм Яхин, Яхиннар династиясыннан, Мөхәммәд Мәхдиев Яхиннар династиясыннан булып чыкты. Аның әнисе Биби Рабига Сафина Мөхәммәд Сафа Яхинның кызы. Менә шушындый бәйләнеш. Һәм менә язучылар арасында Мөхәммәд Гали дигән язучы бар. Аннан соң Сыжа авылында туып үскән Гөлчәчәк Яхина, Гөлчәчәк Галиева, кияүгә чыккач Галиева фамилиясе үзгәрә инде. Аннары бик күренекле, бик танылган кеше. Ул безнең инде менә фольклорның йөзек кашы дип әйтерлек Таип Яхин. Таип Яхин ул Яхья хәзрәтнең Гыйлман исемле улының малае. Менә шушындый кыскача гына мәгълүматлар әйтә алыр идем. Менә шушы династия ул таралып китә соңрак Саба ягына таба. Һәм Теләшә ягына таба. Менә хәзерге чорда бу династиядан калган исән балалар, алар шушы Теләшә районында, Саба районында, Арша районында һәм Казанда, Лаиш районында, Балык Бистәсе районында яшәп яталар. Юлбат төп мәктәбе тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Илдар Сафин очрашуның тәрбияви ягы турында искәртте. Бик тәрбияви ягы бик зур. Менә иң беренче Рафинат бу эшчәнлегенең үзенең туган авы, туган җиреннән башлап җибәрде. Аңа ул тагын да иҗади көч бирәчәк. Менә без махсус сөйләшү булды бит инде шундай. Безнең яшь кенә мәктәп директорыбыз да әле күптән түгел эшли башласа моны хуплап алды. Бик яхшы кабул итте Илнар Илдарович.
Рафинат тагын да канатланып китте, ничек каршы алырлар икән дип кайткан иде бит инде ул. Менә балалар белән очрашуны оештырып дигәч, мин менә залда утырам, тын да алмыйча, балалар да, өлкәннәр дә аның чыгышын, аның кайткан кунакларның чыгышын тыңлап утыралар. Бу инде бердән безнең телгә, менә шагыйрьләр анда туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләү, алга таба уку, белем алу турындагы фикерләре дә укучылар өчен яңгырады. Бик кирәкле авыл укучысына, бик кирәк мондый тапшырулар, мондый очрашулар алга таба да дәвамлы булсын дип саныйм мин. Менә бүген безнең авылыбызда шундый зур тантаналы вакыйга. Якташыбыз, авылдашыбыз Рафинат Салахов үзенең иҗатташ дуслары белән кайткан. Алай гына түгел әле. Әле күптән түгел генә безнең мәктәпне тәмамлаган Айсаф Хазиев белән дә кайткан. Дөрестән дә менә Рафинат узак еллар шушындый безнең авыл халкы өчен горурлык, узак еллар шушы Казан шәһәрендә иң мәртәбәле артистларның баянист булып эшләгән. Мәсәлән, ул үзенең эшчәнлеген башлап җибәрә. Армия сафларында хезмәт иткәннән соң Нижнекамскида музыка училищесын тәмамлый һәм аннары шуннан соң инде Габдулла Рахимқуловта 4 ел уйнаган. Аннан инде 10 елдан артык Илһам Шакировның төп баянистларының берсе була. Аның турында, аның иҗади китап чыгаруда катнаша, концертларын оештыручыларның берсе була. Менә анысы гына да нинди зур горурлык безнең өчен. Аннары монда презентацияда да монда килгән кунаклар да Рафинат үзе әйтеп бетермәде, ул бик күп мәртәбәле конкурслар лауреаты. Менә китапны ачсаң, китапта ул биттә бар. Саны китсәң, анда бик күп аның лауреатлар булганы. Алай гына түгел, ул армия сафларында хезмәт иткәндә, шушында баянистлар группасы оештыра. Шушы баянистлар группасы белән җитәкчелек итә. Аннан аның әтисе Яшәү абый бик ватан сугышы ветераны, кичкенәдән гармонда уйныйдыр, безнең яшьлек чырларына туры килә бит инде. Рафинат белән безнең аралар 5-6 яшь. Әнисе башлангыч мәктәп укытучысы булды. Безне дә бераз укытып алды әле ул. Шушындай бик тыйнак, бик кешелекле кешеләр иде. Менә нәселләр дәвам булып, ул кайта бүген. Алар ничек исән булсалар, ничек шат булырлар иде, үзләренең улларының шундый дәрәҗәләргә ирешүенә. Аннан Айнас Хәзиев турында да biz ayrım etip gittik indi. Şunday bizning maktabda o'qiganda da bik ijodiy aktiv konkurslarda qatnasha turgan o'quvchi. Ondan hali ko'pdan tugilgina siz o'zingiz de ko'rdingiz. Televizor qarovchilar ko'rganlardir. Jablayga topshiriq bo'ldi. Ondan o'quvchisi Rima Ibragimova dedi. Hali bu yigit bütün Tatar dünyasında bizni tanıtacak dedi. Buna o'zining o'quvchisining shunday o'quvchisi turunda beylama beruvdi de bizning avul xalq uchun zo'r shodlik belgili. Атна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Киләсе сюжетыбыз реклама хокукында. Билайн салоны яңа урында. Һәркем үз итәргә өлгергән Билайн элемтә салоны хәзер сезне Закир Исупов урамы 9-нчы йорт адресы буенча Магнит кибет янында каршы ала. Билайн элемтә салоны сезнең һәр төрле мәсьәләне хәл итүче урын. Белгечләр сезгә оптималь тариф сайларга, смартфон, планшет, роутер һәм башка төрле цифрлы техниканың барлык нечкәлекләренә төшенергә бик теләп ярдәм итәчәк. Билайында һәр даим төрле акцияләр, приз уйнатулар, ташламалы сатулар булып тора. Хәзер балансны икеләтә арттырабыз акциясе бара. Кушылыгыз, элемтә хезмәтләрен бездә түләгез һәм отышлы икеләтелгән баланс бонусына ия булыгыз. Тулырак белешмә сатучы консультантларда. Сезне дүшәмбедән җомгага кадәр иртәнге 9-дан кичке 7-гә, шимбә һәм ял көннәрендә 9-дан 18 сәгатькә кадәр үзебездә көтәбез. Төшке аш вакыты 13 сәгатьтән 14 сәгатькә кадәр. Билайн элемтә салоны сезгә хезмәт күрсәтә. Узганданың спорт вакыйгасы яңа ачылган Соба Арена спорт комплексында булды. Биредә РСФСРның атказанган урманчысы Октябрь революциясе почет билгесе орденнары кавалеры Нургали Миннаханов истәлегенә 18-нче мемориал өстәл теннисы буенча бөтен Россия шәхси команда ярышлары узды. Тулырак без әзерләгән хәбәрдә.
Район үзәгендә төзелгән Саба арена спорт комплексында шын мәгънәсендә үй туйы бүген. Яңа бинада тәүге ярышлар бөтен Россия күләм спортчыларны җыйды. Биредә РСФСРның атказанган урманчысы, Октябрь революциясе, почет билгесе орденнары кавалеры Нургали Миннахан улы Миннаханов истәлегенә 18-нче мемориал ярышлары уза. Өстәл теннисында көч сынашырга ил буйлап 200-дән артык спортчы килде. Аларны сабалар тантаналы шартларда каршы алды. Турнирны ачуда район башлыгы Рәис Миннаханов, Республика спорт министры урынбасары Халил Шайхетдинов, Урман хуҗалыгы министры Рауил Кузюров һәм башка рәсми затлар мемориалның иганәчеләре катнашты. Аларның һәр кайсы спортчыларны кайнар сәламләп, уңышлар теләде. Мондый уңайлыклары булган спорт мәйданында көч сынашу катнашучыларга үзе бер бәйрәм мизгелләре бүләк итәргә тиеш дигән фикерләрен җиткерде район башлыгы Рәис Миннаханов. Һәм шушындый кылачлы бина төзүдә зур ярдәм күрсәткән республика президентына, инвесторларга халык исеменнән рәхмәтләрен ирештерде. Хәлил Хәмид улы исә өстәл теннисы буенча иң көчле ярышларның Сабада үтүен ассызыклады. Һәр елны монда бик күпләп киләләр. Бүтән төбәкләрдән дә, чөнки монда үзенә катнашу, монда җиңү үзенә күрә бер дәрәҗә. Безнең республика өчен ул яшьләрне, балаларны шушы спорт төрен җәелдергә, таралтырга, бер дигән әйтергә часы торган ярыш дип саныйм. Аннан соң инде мин ышанам, монда яңа йолдызлар барлыкка килә, яшь балалар өлкән күреп, профессионал спортчылар белән ярдәм ярышып, алардан өйрәнеп, күреп калалар. Һәм инде киләчәктә мин ышанам, Сабарында туган егетләр, кызларыбыз Европа күләмендә, дөнья күләмендә Олимпия уеннарында катнашыр дип өметтә калам. Ярышларның баш хөкемдары Александр Александров быелгы уеннарга тагын да зур өметләр баглавын әйтте. Катнашучылар сафы елдан-ел арта. Саба җирендә яңа спорт йолдызлары кабына диде ул. Очень значимый турнир, то есть он начинался 18 лет назад, это 18-й год он проходит. Вот. С каждым годом его статус все выше и выше, а сейчас, так как мы играем в таком новом суперспорткомплексе, то есть, естественно, как бы, ну, это еще приятнее. Вот. То есть у нас участников турнир включает в себя как бы два отдельных соревнования. Это турнир сильнейших спортсменов России, в котором принимает участие там, значит, около 130 в сумме спортсменов. Этот турнир позволяет выполнить норматив мастера спорта России, поэтому, значит, здесь довольно-таки приличный уровень. Ну, представители 20 субъектов Российской Федерации принимают участие в нем. Очень большое количество мастеров спорта, есть мастер спорта международного класса, вот, то есть, ну, как бы уровень очень приличный. Ярышларның регламенты ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында ялгыз, шулай ук парлы һәм катнаш разрядларда иң көчлеләрне ачыклау. Уеннар чын мәгънәсендә бик кызу барды. Саба егете Риваль Андреев турнирның алдагы елларында район данын яклап катнашса, хәзер Курган шәһәре өчен уйный. Ул анда тренер булып эшли. Мәктәп укучылары һәм Россия җыелма командасы спортчылары белән шөгыльләнә. Бирегә 6 кешелек команда белән килгәннәр. Башта урыннар алаяк сескиларда, хәзер зурларга күчкәч уже авыр. Мондай көчле игроклар булгач, урыннар алырга авыр. Зал хәзер шикарный дип әйтсәм була. Һәм монда уже ярышлар үткәрергә, любой ярышлар үткәрергә ярый. Кстати, быел белмим ничек урыннар алып булырмы? Ну, постараюсь урыннарга эләгергә ничек булса да. Саба спортчылары быелгы турнирда бик матур чыгыш ясадылар. Җиңүчеләрнең исемнәре һәр категориядә аталды. Мәсәлән, Динара Исмаилова парлы очрашуда Екатерина Охотникова белән беренче урынга лаек булдылар. Бу минем өчен бик әһәмиятле ярыш, чөнки 5 ел уже катнашам монда и икенче тапкыр мастер спортыны выполнить дип уйныйм. Теге ел без шул кыз белән уйнадык, ләкин 3нче урынга җиңелдек без. Быел без ничектер повезло безгә ничектер, и без беренче урынны алдык. Мин вообще җиңеләм дип чыктым. Без 2 генә җиңеп бара башладык. Мен әйтәм, ну, әйдә уйный башларга кирәк, җиңәргә кирәк. Аннан соң 2-гә 1 булды. Мен әйтәм, ну, ярый инде җиңеләбез, значит. Чөнки уен бармый башлады. Аннан соң ничектер Катя инде, кем белән мин уйнадым. Ул ничектер бирелешмәде һәм подбадривала меня.
Менә шулай без җиңдек. 3 көн дәвам иткән мемориалның җиңүчеләре ниһаять билгеле. Ябылу тантанасына мөхтәрәм җитәкчеләребез дә килде. Бүләкләүдә иң сөендергәне Саба сүзенең бик еш кабатлануы. Мәсәлән, үзебезнекеләрдән авыл районнары арасында ялгыз уенда Камилә Шихапова, Салават Захидуллин, Россиянең иң кече спортчылары сафында Сади Исмаилов беренче урыннарны алдылар. Тамашачы симпатиясе призлары Сабагалар Сафира Фәйзетдинова белән Мурат Ибрахимовларга бирелде. 7 яшьлек Зәлия Вәлиуллина, 8 яшьлек Самат Сибгатуллин районыбыз данын яклап уйнаган иң яшь теннисчылар булып 18-нче мемориал тарихына керделәр. Зур шатлыклы мизгел Саба әләменең пьедестал түрендә җилфердәве. Авыл районнары арасында команда исәбендә Саба районы беренче баскычка күтәрелде һәм кубок иясе булды. Икенчедә Актаныш, 3тә Балык бистәсе спортчылары урнашты. Барлык призерлар, җиңүчеләр грамоталар, медальләр һәм акчалата бүләк кабул итеп алдылар. Ярышта катнашкан һәр уенчыга Саба урманчылары Саба истәлеге итеп Нургали урманнарының яшь үсентеләрен бүләк итте. Алга таба спорт темасына булган хәбәрләребез безнең күзәтүдә. 19 мартта су асты кемәсендә хезмәт итүчеләр көне билгеләп үтелде. Районыбызда су асты кемәләрендә хезмәт иткән матрослар, старшиналар, офицерлар яши. Алар үзара аралашканда нык холыклы, тәвәккәл, кыю булулары белән аерылып торалар. Яшь буында да шундый егетлек сыйфатларын тәрбияләү уе белән яшиләр. Ветеран хәрбиләр моны тормышка ашыру максатыннан бәйрәмнәрен, көрәш ярышлары оештырып билгеләп үттеләр. Анда 2001 елда туган һәм яшьрәк яшь үсмерләр катнашты. Шунысын да искәртик, хәрбиләр иганәчелеге белән районда әле бу беренче турнир. Оештыру эшләрендә яшьләр эшләре һәм спорт бүлегенең дә ярдәме зур була. Бәйгене ачу тантанасын флотта хезмәт иткән Фидаил һәм Флорис Вакказовлар алып барды. Көрәшчеләрне район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов тәбрикләде. Роберт Шәрифҗановка хәрби диңгез флотында ватан алдындагы бурычын намус белән үтәгәне өчен яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ир Гариповка һәм тренер Илдар Ермолаевка яшьләрне ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләүдә актив катнашулары, диңгез флоты традицияләрен популярлаштыруга керткән өлешләре өчен Татарстан Республикасы Диңгез җыены советы рәисе Шамсун Сунгатов имзалаган рәхмәт хаты тапшырылды. Хәрби комиссар Фәниз Закиров патриотик эшчәнлеге өчен ветеран көрәшче Вакиф Җамалиевны грамота белән бүләкләде. Келәмгә районыбыз мәктәпләренең 1нче сыйныф укучыларыннан алып, үсмер егетләргә хәтле барысы 70ләп көрәшче чыкты. Алар 25 килограммнан башлап 70 килограммнан да югары авырлыкта көч сынашты. Хөкемдарлар аламнарны дөрес бәяләп, бир алышуларның гадел булуын тәэмин итте. Җиңүчеләр 9 категорияда ачыкланды. Һәр кайсында 3 призер бүләкләнде. Аларга грамоталар һәм медальләрне иганәчеләр, флот ветераннары тапшырды. Улъяздан 7 яшьлек Кәрим Гаймрановны бу ярышның иң яшь көрәшчесе дип билгеләп үттеләр. 23 март көнне лесхозда яшь үсмерләр һәм өлкәннәр арасында Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының ат казанган урманчысы Нургали Миннехан улы Миннеханов истәлегенә шахмат уеннары буенча шәхси беренчелек үткәрелде. Ул тантаналы шартларда район җитәкчелеге һәм рәсми затлар катнашында ачылды. Спортчыларга иң матур теләкләр җиткерелде, җиңүләр теләнде. Шахмат түрендә үз көчен сынау өчен бу турнирга Саба, Мамадыш, Балтач, Арча, Күкмара районнарыннан һәм Казан шәһәреннән барысы 250 спортчы килгән иде. 5 яшьтән алып 18 яшькә кадәргеләр арасында күпчелек, ягъни 180 егет-кыз үз мөмкинлекләрен сынады. Мамадыш районыннан 5 яшьлек Мәдинә Илгизова иң яшь уенчылар сафын тулыландырды. Ә иң өлкән шахматчы лесхоздан Хамид Мөхтәсимов. Аңа 75 яшь. Көндәшләренә каршы торырлык матур уен күрсәтте бу көнне. Иң куанычлысы шахмат төре яшьләр һәм өлкәннәр арасында елдан-ел популярлаша. Аңа мәктәпләрдә дә зур әһәмият бирәләр хәзер. Укучыларның акыл, аң сәләтен үстерүдә өлеше бар дип билгеләп үтәләр. Бүгенге ярышларда 12 райондашыбыз призерлар исемлегенә керде. Алар мәктәп укучылары арасында Габделгазиз Имаметдинов, Арыслан Гыйбадуллин, Самир Гыйбадуллин, Альбина Харитонова, Әмир Хисмәтов, Айдар Ганиевлар. Өлкәннәрдән Рамиля Нургалиева, Марсиля Шакирова, Мулланур Мусин җиңүчеләр. Ветеран спортчылардан Алсу Гарипова беренче, Гөлнур Хабибрахманова икенче урын ияләре. Иң көчлеләр арасында Саба аграр күллияте студенты Ралина Хамидуллинаның 3нче урынга лаек булуы да зур сөенче. Һәр номинациядә призерлар, дипломнар һәм акчалата бүләкләр кабул итеп алды.
21 мартта Соба спорт комплексында хезмәт коллективлары, авыл җирлекләре һәм 2019 елгы сезон ИП хатын-кызлар командалары арасында волейбол буенча Соба муниципаль районы чемпионатының район этабы финал уеннары узды. Бүләкләү тантанасында район башлыгы Рәис Миннеханов, башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Шәмәрдән Шалпуымга начальнигы Ришат Нурисламов, финанс бюджет палатасы җитәкчесе Шәмсун Сунгатов һәм Татарстан Республикасының атказанган юристы Рифат Закиров катнашты. Сезон дәвамында барган киеренке очрашуларның нәтиҗәләренә килсәк, беренче итеп иң яхшы уенчы номинациясында җиңүчеләрне тәбрикләделәр. Бу мәртәбәгә муниципаллар командасыннан Алсу Хасанова, финанс бюджет палатасының беренче командасыннан Карина Смирнова, яшьлек командасыннан Снежана Бәшәрова, Шалпуымга командасыннан Алсу Шәрәфиева лаек булдылар. Ә инде гомуми команда зачетында беренче урында Шалпуымга командасы. 2дә яшьлек, 3нче баскычта муниципаллар, 4нчедә финанс бюджет палатасының беренче командасы хатын-кызлары урнашты. Татарстан Республикасының атказанган юристы Рифат Закировның волейболга бирелгәнлеге өчен махсус призы белән муниципаллар командасы уенчысы Шулпан Хабибуллина бүләкләнде. Иң кыйммәтле уенчы номинациясында Шалпуымга командасы уенчысы Алсу Шәрәфиева исеме аталды. Шулай ук Рифат Рафаэль улы кулыннан волейбол үсешенә зур өлеш керткән өчен Шәмсун Сунгатов приз кабул итеп алды. Очрашу истәлеккә фото төшү кебек күңелле мизгелләр белән тәмамланды. Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез менә шулар иде. Алга таба бездә реклама чыгарылышы урын ала. Аннары җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырып калабыз. Кичләрегез безнең белән матур үтсен.